Җәмәгать, хәерле көн. Анда урыс телендә бар загадки дипломатии дигән нәрсә дигәнме. Башындагы бер минут карасагыз, соңдан менә моны татарчасын тыңласагыз да ярый. Мин инде өйдә төшереп кенә чыгып киттем. Анда бер нәрсә кызыксындырган, чөнки мин инде урысча әйттем анда. Мин Бакуда беренче тапкыр Азербайҗанны көнчыгыштан көнбатышка хәтлеме? Әйе, урап чыктык 1997 елны, сентябрь аенда. Шуннан соң 2005 елда булдым. Шуннан соң әллә 2007-ме, шуннан соң 2009 елда булдым. 5 тапкыр булдым инде. 2015 2007 елны безне нәрсә посольство дигән бар шунда. Илчелекме нәрсә инде. Шунда чакырганнар Төркия Төркиянең вәкилләре. Шунда без булдык. Кабул иттеләр. Шунда бер ханым анын шул посолнын, илченең хәләл җефете булып чыкты. Хәләл җефете мине күрүгә төркчә әйтә миңа, "Нәрәдә бән сезне бактым? Нәрәдә бән сезне бактым? Кайда мин сезне күрдем?" ди. Мин инде шаяртып инде әйттем, "Төшегездә күргәнсездер" дип. Ул татар түбәтәендә киеп карады, фотога төште. Бераз мин шунда тәртип тә боздым, кызганычка каршы. Анын теге прическа дип татарча ничек инде менә. Ул прическасын бозган дип, шуңа күрә уңайсызланып башка мин аларга теге элемтәгә кермәдем инде, уңайсызланып ничә ел дәверендә. Гәзиттә чыкты ул, түбәтәй кигән әнә анда. Безнең түбәтәен киеп фотога төштек. Ә инде мин аны өйдә архивымда карап утырам. Теге бит язылган исеме. Кылыч, Кылыч дигән. Төркчә сояды, бездә шул фамилия дип әйтәләр инде. Башта мин таптым Кипр утравындагы фотога төшкән име анда мин Гирнә шәһәрендә урамда йөреп-йөреп бер кибеткә кереп таныштым да, дуслаштык та, кочакланышып фотога төштек. Әллә шул булды ул менә. Миңа белмим инде. Менә шул фотога төшкәнме. Шуннан соң инде ни? Кәгазьгә язып куйды ул миңа. Ничек табырга? Кибетне мәллә? Кылыч дип язган. Мин менә белмим аны, бутыйм әле. Бәлки шул ляп, анда ляпта да Гирнә дип язган инде, икәвендә ляпта ул авыл инде, Гирнә шәһәр. Мин шулай дип ышандым инде аны. Шуннан соң фотоларын китердем. Ул кәгазь сакланып бардымы шулай, белмим. Кем язган ул миңа менә шулай? Кайдагы торган, нине, шуны барысын язган. Мин инде әйтәм, ә, торып тор, кылыч, кылыч, тегендә дә кылыч булган и, илче, ягъни посолның хәләл җефете. Бу да, бу да кияүдәгеме балларысы шунда фотога төште минем белән. Бәлки бер туганнар микән әллә? Соңдан ул фотографияне саклап тоткан да инде. Бу илченең ханымы э, хәләл җефете бәлки мине игътибар иткән дә, күргән дә шул истә калган. Тик ул мин ул чакта сакаллы йөргән идем. Сакал белән. Ә монда сакалсыз. Шуңа күрә ул исендә калган, ә кайда икән исенә төшми кайдагы. Ә мин аны уйлап та тормадым инде. Менә ничә ел узгач, карыйм әле мин әйтәм. Хәзер, ә соңдан мин аны теге Бакудан без киттек инде, ничә ел узды. 2011 елданмы, 12 елданмы мин башлап ел саен хатта бер елны ике тапкыр да бардым. Теге Гагауз җирләренә, тугандаш халык, безнең төрки халык. Ә шунда мин Кишиневка килеп төшәм. Шунда ишеттем. Менә шул теге Азербайҗанда булган Төркия дәүләтенең илчесе, ягъни шул посол ханымы белән, э, хәләл җефете белән Кишинев шәһәрендә икән алар. Молдованың дәүләтендә икән Төркия илчесе булып шунда урнашканнар. Шуны искә төште дә, мин әйтәм. Анда да әле аңламадым инде. Хәзер инде менә бер вакыт узгач, мин шуны аптырап, кая мин әйтәм, хәзер бардыр анда ул интернетта бар бит андый мәгълүмат. Кайсы илдә хәзер эшли илче булып? Кылыч әфәнде. Бәлки мин әйтәм, тапсам, почта да бар, адреслар да бар. Шунда бәлки мин тотып шул фотоны, рәсемнәрне җибәрермен. Шунда миңа аңлатып бирерләр, кайда без сөйләшкәнебез икән. Менә күрдегезме? Кызык шул ничек. Кешенең хәтере менә мин кешенең йөзенә ничектер карасам, истә калмый, бик сирәк йөзләре истә кала. Ә кемдер хәтере менә бер карый да истә кала. Әле карагансыздыр, мальчик из Чегема дигән абхаз язучының нәрсәсе, хикәясеме? Ие, хикәясе. Шуннан бит кино төшергәннәр. Ночь, нәрсә, Пиры Валтасара дип, нәрсәме дип. Сталин турында. Сталин бит ул теге нигә карап, малайга, а, егеткә инде биегәч, кайда мин сине күрдем, кайда мин сине күрдем дип баш ваткан. А бу малай бала чакта теге Сталин ул теге Джугашвили нәрсә дип әйткәннәр алар? Теге ул вакытта нәрсә дип атыйлар инде? Акча йөрткән инкассаторны, инкассаторга һөҗүм итеп, акча аларны үтереп, акчаны алып, хатта үзем белән бергә шул җинаять кылган иптәшен дә үтереп, ул теге китә. Шунда бу малай сарык багамы, каршы була, каршы килә. Шунда карап, ә теге шул Сталин яшь чагында аны гара карый да берничә ел, мәсәлән, ул булсын революция кадәр, ул булсын, мәсәлән, нулевой дип инде унынчы еллар булсын, унынчы еллар башлары булсын, мәсәлән. Ничәнче ел икән, әллә гасыр башымы? Ә бу була хәл әллә утызынчы елларда. Ике дистәме, өч дистә, өч дистә ел, өч дистә ел дәверендә онытмый ул аны. Кайда бу кешене күрдем дип Сталин баш вата. Искә төшми тик, чөнки ул сабый чагында малайны күреп кала. Бар шундый кешеләр, хәтерендә кала. Ә мин киресенчә истә калмый миндә менә. Мин аны бүтән кешеләргә караганда уйлыйм, уйлыйм, кайда күргән. Менә безнең шәһәр җитәкчесе дә вакытында әйтергәме, әйтмәскәме, ул да хатта шулай кешеләрне итеп ала да. Әле монда бер нинди зур бәйрәм булды. Анда булгандыр бер 100 мең халык. Шунасын мэриядә планерка уздырганда, шунда түрәләр янында миңа әйтә. Ә сез булмадыгыз бәйрәмдә, ди. Менә күрдегезме ул? Так, шуның белән тамамлыйсым килә. Кызыкмы, юкмы? Мин беләсезме? Белмим, кайсы нәрсә кызык, нәрсә юк, шуңа күрә төшерәм. Сездән тора, ошыймы сезгә, юкмы? Мин инде эч бушатып, күңел ачып сөйлим дә торам инде. Үзегез карагыз, нәрсә ошый, нәрсә юк. Шуның белән тамамлыйсым килә. Исән-сау торыгыз.